Кызым, әйдә өйрәнгән хәрефләрне, сүзләрне искә төшерәбез. Әйдә. Аю. Әйе, уенчыктан аңлашыла. Аю нинди хәрефкә башлана? А. Афәрин. Монсы. Арслан. Монсы. Ат. Дөрес. Димәк, арыслан, аю, ат нинди хәрефләргә башлана? А. Афәрин. Син безгә кем? Ба. Ба. Бала. Дөрес. Бала хәрефе нинди хәрефкә башлана? Ба. Дөрес, бга. Ә, әти, әни, әби. Нинди хәрефләргә? Алар арасында әтәч тә бар әле. Ә. Афәрин, бир бишне. Хәтерлисеңме, узган атнаны мин гөмбә иснәп урманнарга кереп киткән идем. Әйе. Димәк, гөмбә нинди хәрефкә башлана? Гөберле бака да Г, кил. Г. Дөрес, Г. Афәрин. Г. Г, Г, әйе. Г, гөл, гөл җимеш, гөрләвек. Г-га башлана. Ә без бүген синең белән Ух. Өшеп киттем әле, сиңа да салкын бул. А, менә безнең монда җәймә бар. Кил. Утыр алдыма. Бергәләп хәзер җылынып, яңа хәреф өйрәнәбез. Давыл купкандай салкын булып китте. Бигрәк суык. Кызым, ә хәтерлисеңме, Иңгездә бигрәк җылы иде. Кайда? Ә хәтерлисеңме, анда Иңгездә улкыннар да бик зур иде. Әти, син нәрсә сөйлисең, син чирләмисеңме? Юк. Хәтерлисеңме, без ана синең белән ия дә күрек. Әти, нәрсә ул өйгә улкын диңгез? А, аңладым. Димәк, теге җил безнең кайсыдыр хәрефне урлаган. Әти, диңгез дигән сүз бармы? Юк. Ә шулкын белән йөрергә? Юк, андые да юк. Ә, аңладым. Шулкын, рия, иңгез, мингез. Бу сүзләр бит барысы да Д хәрефенә башланырга тиеш. Ура! Мин котылдым! Рәхмәт сезгә, дуслар! Д хәрефе сине көчле җил, давыл алып киткән булган. Әйе шул, мин качып өлгерә алмадым. Ә, әти, исемә төште, зур дулкыннар иде. Хәтта без диюләр дә күрдек. Дөрес, болар барысы да без диңгезгә ял итәргә баргач булды, шулай бит? Әйе. Һәм ул сүзләр барысы да Д хәрефенә башлана. Менә бит, барысын да белдегез! Кызлар, малайлар, дуслар, хәрефләр өйрәнегез. Лайклар куегыз, язылыгыз. Рәхмәт, кызым, дустым. Син минем иң якын дустым.